Сәлем, Зәлинә. Сине иң беренче чиратта җиңү белән чын күңелдән котлыйм. Син җиңәрмен дип уйлаган идеңме бу конкурста? Уйламадың, әйме? Син үзең булай калфакларны нинди бәйрәмнәргә киясең? Сабантуйга, колфак бәйрәмендә. Сез аны каян алдыгыз? Калфакны үзегез ясамадыгызмы? Миңа аны минем дустым подарить итте. Алай икән. Син үзең нәрсә белән кызыксынасың? Нинди синең яраткан шөгыльләрең бар? Мин шигырьләр сөйлим. Рәсем ясарга яратмыйсыңмы? Әйе, мин рәсем ясарга яратам. Биергә дә яратам. Нинди дә булса конкурсларда катнашканың бармы соң? Әйе, минем күп конкурсларда катнашканым бар. Молодец. Бик зур рәхмәт, яме?